Hi, с вами Линса. Сәмсез дуслар. Мине сорадылар влог ясарга. Старча влог. Беренче тапкыр төшерәм. Әйтеләр күрсәтергә минем повседневную тормышны. Мин барам, нәрсә мин эшлим. Менә хәзер мин барам больницага. Анда безнең дәрес була. Дәрес факультетской хирургии. Карагыз, монда шундый укыйлар таралып, бик матур. Бер аллея кебек. Шулай. Һәм. Аннары без укыйбыз 3 сәгать, аннары китәм мин ашарга. Аннары лекция буламы, булмыймы белмим. Һәм тагын дәрес була. Аннары кружок була. Аннары тагын дәрес була. Инде мин 9-дан 9-га укыйм. Сәлам дуслар, мин влог продолжать итәм. Аны томичек татарча була. Күрәсез, минем шундый гирлянда матур торып. Хәзер мин реакция төшерәм. Минем дә полотенцелар. Менә шулай. Ниди клипка мин төшерәм. Белмим, хәзер карармын. Күп кеше сорады, 3 кеше сорады клипка, или 4 уже монда әйтәләр. Миңа әйтәләр клип. Бер кеше әйтте, аннары икенче кеше әйтте. Икенче кешегә мин клип ясадым, беренче юк, аңа ясармын. Честно, да. Просто бер кеше бар, который секрет кебек, үзенә әйтәсе килми, кем ул, кем булып эшли, нәрсә эшли, туда-сюда, менә шулай. Мин хәзер җуындым әйтәм. Умываться иттем. Вот. Тешне чистартым. Мин белмим, сезгә шундый информация кирәкме әле юк. Мин, наверное, малайлар карый. Аларга шундый кызык түгел, мин белмим. Мин әйтәләр татарларның традиция, мин беләм, но белмим ничек татарча әйтергә күбесен. Үзем дә укыйм, карыйм, традиция укысым килә, аңласым килә. Күп традициялар безнең гаиләдә, икенче кешеләрдә кемдер белми, кемдер беренче тапкыр ишетә. Минем тагымда шундый бар. Свечка, карагыз. Череп. Мин уйладым, минем медицина, минем череп юк. Вот, череп булсын. Свечка кебек. Тагын нәрсә? 2 минут. Өстәлдә чайник бар, аннары свечка, бутылки. Бутылкаларны мин аннары переработкага җибәрәм. Бу беренче, алар перерабатывать итәләр. Бу да стекло перерабатывать итә. Минем монда карандашлар, потому что мин рәсем ясыйм. Һәм сез Инстаграмда карарга алачаксыз. Кирсәгез, под видео будет ссылка. Вот. Монда спички, чтоб свечку кабызарга. Бу тоже переработка бара, крышечки. Беләсезме? Анда минем топографическая анатомия, анда китап, кызык китап. Мин староста бу журнал, бу минем ежедневник, бу минем китап, дәфтер, финал. И мин конспект язам, потому что анда шундый күп язылган. Син белмисең нәрсә. Хәзер мин реакцияны төшерәм, аннары конспекттан язам, аннары өйрәнәм, аннары йокларга ятам. Юк, тагын острый холецистит өйрәнергә кирәк, аннары острый панкреатит. Менә шулай, дуслар. Эш күп, вакыт әз. Әйтәләр, типа, тормыш турында яса влог тормыш турында төшерәләр. Сез карарсыз, әйтерсез, сезгә ошый шундый
Татарча блог. Миңа кыен сөйләшергә татарча, чөнки мин ни белән генә татарча сөйләшәм. Тагын бездә беренче курска күп татарлар килделәр, алар белән сөйләшәм татарча. Әзрәк. Ну, мин татарчаны бишкә белмим, конечно, но мин өйрәнәм, тырышам. Сез күрәсез. Күрәсезме? Беренче реакцияне карасагыз, и хәзер ничек мин әйтәм. Мин уйлыйм, что мин әйбәт сөйләшәм. Ярай, әйдәгез, мин реакция төшерәм. Нәрсә кызыкайдыр сезгә сөйләргә? Әйдәгез, бер традиция татарча гына монда әйтермен. Ну, аннары чыгарырмын полное видео традициялар. Сезгә ошаса бу формат әзрәк, ну, реакция башлана. Ну, шундый формат кертсә минем каналга, сезгә ошармы? Ну, күп сүз әйтәм, белмим, нигә, нәрсәгә, ни өчен. Шулай ярамый әйтергә. Матур түгел, дөрес, 1 минут уже төшерәм. Нәрсә әйтәсем килде? Бер традиция. Бала тугач, безнең мулла бар. Әнисе, әтисе балага әйтмиләр исем, мулла колакка шыпырт итеп исемне әйтә һәм дуга укый. Менә шулай. Ни әни әти беренче тапкыр балага әйтәләр исем, мулла колакка шыпырт әйтә. Мәсәлән, мин мулла, монда кеше. Фантазировать итәсез, и мин әйтәм, типа, Галина. Ләкин Илназ. Аннары дуга укый. Менә шундый безнең традиция бар. Сездәме шулай? Комментарийга миңа языгыз. Мин киттем, реакция төшерәм. Сез беләсез, реакция беренче чыга, чем бу видео чыга. Потому что чөнки мин моны редактировать итәм, реакция мин редактировать итмим. Ничек мин анда булам, шулай чыгам. Естественность. Исәнмесез? Мин белмим, блогта бер тапкыр гына исәнләшәләр, мин күп тапкыр исәнләшәм. Вот. Кая, беләсезме кая мин? Мин Казанда нигә? Кемдер миңа әйтә? Нигә мин Казанда? Мин килдем Леру Мерлин. Нигә? Мине анда чакырдылар. Нигә? Әтә килергә тиеш. Бүген ул мине алмады. Остановкада. Үзем бардым анда. Шундый тиз барам, күп кеше баралар. Шундый зур шәһәр бу Казан. Ну, карагач Ешкырланы, ул бәләкәй, бездә шундый зур йортлар юк Казанда кебек, менә шундый. Бездә бәләкәй шундый. Анда шундый зур, үзе шәһәр зур кебек, мин үзем бәләкәй кебек монда йөрим. Сезгә ничек минем аутфит? Оранжевый машина, бу кара шапкасы. Мин еще әйттем, типа, автобуста. Миңа әйтегез инде остановкага чыгарга, мин белмим. Ул әйтә, ярар әйтермен. Мин карамашсам, мин әйтәм, миңа мондамы чыгарга? Ул әйтә, әйдә, чык. Мин әйтәм, вот. Ничек була? Надеюсь, сез мине ишетәсез. Леру Мерлин беләсезме? Шундый магазин, строительный магазин. Но, больше строительных әйберләр. Менә шулай. Хәзер миңа табырга кирәк. Ой. Мин что-то... ладно. Дөрес бармады мин. Мин остановкага керәм. Миңа стоянкага керергә кирәк түгел. Башына барырга кирәк. Хәзер этигә шалтыртырга кирәк. Аннары... Менә шулай.
Ну шундай этот кояшлы көн, но әзрәк салкын. Бүген 15 ноябрь. Әйе. Мен бір конкурста катнашасым килә. Бию. Этот кем инстаграмда минем подписан күрде, типа кем бию ала. Тот кеше может участвовать, катнашырга. Менә 2 көн калды. Связка өйрәнергә кирәк, аннары биергә кирәк. Менә шулай. Мин катнашып карармын. Ярар. Күрсәтермен Леруа Мерлен, если сез булмадыгыз. Бездә менә мәчет хәзер үтеп барам. Хәзер. Менә шулай. Надеюсь, мин дөрес барам. Свечики. И они дорогие. 66 рублей. Ну вот эти подороже, уже 201. Это вообще вкусняшка. Я в домике, я спряталась. Меня никто не найдет. Угадайте, в каком я отделе? Света! Надо перед открытым, хотя я и 2 часа несу. Так уютненько, свое место. İdem. Enge boştum, idem yudum. Ana hazır yollaydım. Selam dostlar. Konkursta katnaşamına hazır. Repetitsiya özüme yasadım. Özürek. Biraz yasarga bergen ишетмей күрәм үземне. Терзә буенда торам. Ну, bilmiyorum, dürüst yok, hazır karayız. Başlayız. Корень. İkinci dubali biz başlayız. Ezrek orta vururga gerek endi. Nechik sizga. Men qorag'ashmadim, bu этот jinel biyu. Şulay tugel. Selam dostlar. Bugün bir kun ko'zliksiz. Chunki mening sho'rup ketdi ko'zlikda, linza tutishib ketdi. Men bir kun ko'zliksiz yurayim. Bir narsada ko'rmayim. Men просто даже eshitmayim kishilarni, kim
мине белән сөйләшә. Потому что чөнки мин күрмим кешене, тем самым мин аны ишетмим. Надеюсь, меня слышно. Хәзер яңгыр, уку бетте, и мин кайтам общагага. Миңа шалтыраталар, яра.